Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатинова таба кайбер темалар турында. Сюрпризлы күпер Тукай районында авыллар арасындагы кишүүнең бер өлеше җимерелгән. Куркыныч күршелек чоллыларның балкон астында умарта оясы урнашкан. Мәләкәсар ягында яшәүчеләрне бал кортлары куркытты. Бөҗәкләр 21:06 йорты читенә күчү белән килеп урнашкан. Ярый вакытында умартачы килеп җитте. Теманы Лилия Хабибҗанова дәвам итә. Скинули то, что рой пчел прилетел. Там надо было сходить, собрать. Вот. Хотелось собрать и увезти к себе на пасеку. Йорт читенә бал кортлары күче белән җыелуын белгәч, Василий Пескунов урынга тиз генә килеп җитә. Мөслим районында кортлар карыйм ди. Бөҗәкләрне җыеп алып, шунда алып китмәкче. Бал кортлары аналыктан аерылган, дөрес җиргә генә килеп урнашмаган ди умартачы. Туда как бы самое главное матку туда положить первым делом. Если матка там, они туда все будут скапливаться. Как бы матка выделяет там феромоны, вот, и они туда все собираются. А здесь примерно сколько пчел? Ну, пчел где-то здесь, наверное, килограмма 1,5-2 пчел, наверное. Это около 2000 пчел получается. Умартачы сүзләренчә, әлеге бал кортлары яхшы кышлый торган һәм иң усалларыннан санала. Алар яныннан тыныш кына үтеп китеп булмый. Якындагы һәр кешегә һөҗүм итәргә генә торалар. Ну, опасно. У меня 3 детей, и это... Я бы им не разрешил, если бы увидел вот это вот. Ну вот, подлетает ко мне, я вон ее шмякнул, и все. Бал кортлары җыеп алу өчен сәгатьтән артык вакыт кирәк булды. Василий Пескуновның хуҗалыгы урта рус нәселле бал кортлары белән тулыланды. Лилия Хабибҗанова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Тукай районында күпернең бер өлеше җимерелгән. Кишүдәге аралык Куады һәм Түбән Сууксу авылы арасындагы күпердә барлыкка килгән. Бу урында хәбәрчебездә булып кайтты. Едешь так красиво все. Мостик проезжаешь такой и бац. Засада. Бу кадрлар иртәнге 5 сәгать 53 минутта төшерелгән. Видео авторы Илфак Абсәләмов. Ул һәр иртәдә велосипед белән шөгыльләнә. Шуңа күрә дә күпердәге җимерлекне ул беренчеләрдән булып күрә. Бары тик бәхетле очрак буенча гына зыян күрүчеләр булмаган. Когда проехал большой груз, я так понял, что плита упала после него. И после него, которая ехала следующая машина, легковая, она среагировала и успела остановиться. Эшчеләр бары җимерелгән урынны гына әйләндереп алган. Икенче полосадан машиналар йөри. Автомобильчеләр кичү аша бик сак кына үтәргә тырыша. Җимерекләр күпернең башка урыннарында да бар. Машина йөртүчеләр асфальт белән бергә автомобильләр дә аска очар дип борчыла. Я часто езжу, и мост уже старый, и много машин ходит здесь, на дорогу М7. Поэтому давно надо было ждать этого случая. Страшно, если вот, а сейчас же ремонтники работают, так, наверное, думаю, сделают, все нормально. А так, конечно, страшно. Ну, это для грузовых, конечно, страшновато. Значит, ремонтировать надо. Пора мост уже менять, что-то делать. Большегрузные машины, значит, разбили. Мост сейчас очень тяжело, надо другие пути искать, значит, откуда-то объехать. Бу күпер аша берничә авылга бакчачылык ширкәтләренә бару юллары узам. Соңрак автомобильчеләргә кичүне Сарман тракты буенча Мусабай завод авылы аша узып урарга мөмкин булачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. COVID-19 белән авыручыларның кимүе, вакцинация, шәһәр предприятиеләре һәм учреждениеләрен тикшерү. Мэриядә узган аппарат киңәшмәсендә шулдагы эпидемиологик вазгыять турында янә фикер алыштылар. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Пандемия вакытында Яршолда яңа коронавирус инфекциясенең 17634 очрагы теркәлгән. Бу республика буенча уртача күрсәткечләрдән 18%-ка кимрәк. Узган атна белән чагыштырганда лабораториядә расланган ковид очраклары саны 7-гә кимегән. Шәһәрдә бер провизор госпиталь йогышлы авырлар хастаханәсе эшен дәвам итә. Временное инфекционное отделение БСМП 2 Горбовицы также продолжает работу в штатном режиме. Средства индивидуальной защиты, лекарственные средства в лечебных учреждениях города имеются. Также продолжается вакцинация против новой коронавирусной инфекции. Всего в город поступило 360 345 доз вакцин. Первым компонентом вакцинировано 298 072 человека, вторым компонентом 229 094 человека. Исегезгә төшерәбез, вакцинация шәһәрнең барлык шифаханәләрендә оештырылган. Медикларның күчмә бригадаларында эшен дәвам итә. Специалистами территориального отдела проводятся плановые проверки образовательных учреждений, летних оздоровительных лагерей. На объектах организованы противоэпидемические мероприятия, соблюдаются
Благополучно отработали 51 пришкольный лагерь, где отдохнуло 7800 детей. Предприятиеләрнең һәм социаль объектларны да планнан тыш тикшерү, шулай ук оешма җитәкчеләре белән аңлату әңгәмәләре дәвам итә. Сүз шул исәптән балалар лагерьлары турында да бара. Хәзер алар штат режимында эшли. Продолжать мониторинг и контроль за работой пришкольных оздоровительных лагерей, контроль и организация за вами, за нашими соответствующими управлениями и службами. Поэтому внимательнейшим образом все эти моменты просьба на постоянном контроле держать. Татарстанда барлык чикләү чараларын тулысынча бетерүгә карамастан, авыру бер каяда китмәде ди табиблар. Белгечләр организмны йошлау авырулардан иң яхшы саклау чарасы вакцинация дип искәртә. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев бердәм дәүләт имтиханнарында 100 һәм 200 балл җыючы укучылар белән очрашты. Очрашуга аларның укытучылары һәм мәгариф учреждениесе җитәкчеләре, әти-әниләре дә чакырылды. Киләсе сюжетта. Альбина Сайфуллина бердәм дәүләт имтиханында 200 балл җыючыларның берсе. Ул рус теле һәм химия буенча яхшы нәтиҗәләргә ирешкән. Альбина сүзләренә караганда, ул тестларга инде башлангыч мәктәптә үк әзерләнә башлаган. Алдан ук әзерләнсәң, уку җиңел бирелә ди шаулылы. 26-нчы гимназиянең чыгарылыш укучысы Петербург университетына керергә җыена. Хочу либо же на химическую технологию, либо же на нефтегазовое дело. Если я буду выбирать нефтегазовое дело, то узкое направление будет бурение скважин. Если же химическая технология, то узкое направление химическая технология энергоносителей и углерод содержащих материалов. Альбинадан кала бердәм дәүләт имтиханнарында 76-нчы гимназия, 78-нчы лицей, шулай 46-нчы мәктәпнең узган елгы чыгарылыш укучысы 200 балл җыйган. Шулда имтиханнарда 100 балл җыючылар да әз түгел. Быел аларның саны узган елдагыдан күбрәк. Чыгарылыш сыйныф укучыларын шәһәр мэры Наил Мәгъдиев тә котлады. Ул 100 балл җыючыларга 10 000 сум, 200 баллыларга 20 000 сум күләмендә премияләр тапшырды. Цифры говорят сами за себя. Я думаю, что немного таких городов в нашей стране, когда полумиллионный город показывает такие результаты. Чыгарылыш укучыларының күпчелеге башка шәһәрдәге югары уку йортларына керергә планлаштыра. 625 республика уку йортларын, 580 Россия вузларын сайлаган. 680 кеше Чаллыда калырга планлаштырыла. Алар шәһәрдәге төрле югары уку йортларында укуларын дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. КамАЗ мастер командасы лидерлыкта. Дмитрий Сотников җитәкчелегендәге экипажның вакыт күрсәткечләре бик яхшы. Ефәк юл ралли рейдының 6-нчы этабы нәтиҗәләре әнә шундый. Толырак киләсе сюжетта сөйләрбез. Ефәк юл ралли рейдының 6-нчы этабы хәзер аеруча кызган мәлдә. Катнашучылар инде 500 километр юл үтте. Эмоцияләре сөйләп бетергесез. Команда КамАЗ Мастер сегодня в полном составе финишировала на марафонском дне, на марафонском спецучастке. Узыш вакытында экипажлар техник ярдәм командасына өметләнә алмый, ремонтны үз көчләре белән башкарырга да рөхсәт ителми. Шунысы гына куандыра, Чечен Республикасыннан Калмыкиягә кадәр зур тизлек белән узырга рөхсәт ителүче трассалар була. Спортчылар шунда күрсәткечләрен яхшырта. Проехали сегодня достаточно ровно. Ну, по крайней мере, до замены колеса. Обидная замена колеса была за 10 или 15 метров до финиш. Были прямики на максимальной скорости, и колесо просто взорвалось. Старались менять быстро. Ефәк юл ралли рейдының 6-нчы этабында иң яхшы күрсәткечләргә Дмитрий Сотников ия. Гомум зачетта Эдуард Николаев беренчеләр рәтендә. 3-нче урында Сергей Везович. Илия Хабибҗанова, Эльмира Гайнетдинова, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Внимание! Конкурс ко Дню Республики Татарстан. Совершайте покупки в магазине «Светофор» на БСИ и участвуйте в розыгрыше телевизора. Бак для душа – 1356 рублей 40 копеек. Корзина для белья – 378 рублей 90 копеек. Реабилитация после инсульта и ЧМТ. Восстановление глотания, запуск речи. Аппаратно-вибрационная нейростимуляция. Транслингвальная нейростимуляция при детских церебральных патологиях. Летнее предложение от Enzo Home. Мебель, матрасы, текстиль. Все товары из наличия на самых выгодных условиях со скидками до 50%. Решайтесь. О цене договоримся. Мебельный центр «Соло». Новый город 4110.